Шалы телеканалында яңалыклар чыгарылышы исәнмесез. Студияда сезне мен Фәрида Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Домофон компанияләре арасында сугышмы, әллә сәбәп башкадамы? Шәһәрдәшләр домофоннарына хезмәт күрсәтелмәүдән зарлана. Сәбәпләрен Ләйсән Ханова ачыклады. Җинаятьчел төркемдә полиция, рекпалата хезмәткәрләре, алар 60-тан артык кешене милексез калдыра. Чалда риэлторларның җинаятьчел төркеме хөкем ителә. Иртәнге 8-дән сыра саталар. Алкоголь инспекциясе хезмәткәрләре белән рейдка Гүзәл Шиһапова чыкты. Бер яшьлек сабый яшәү өчен көрәшә. Теләге булган һәркем ярдәм кулын суза ала. Үзебезне урамда яшәгәндәй хис итәбез. 31-08 йортында яшәүче шәһәрдәшләр редакциябезнең кайнар элемтәсенә шулай дип мөрәҗәгать итте. Инде 2 айдан артык домофоннары эшләми. Иң гаҗәбе, аның өчен җаваплы оешманы таба алмыйлар. Урында хәбәрчебез Ләйсән Ханова булып кайтты. Менә безнең ишек шулай инде 2 ай инде ябылганы юк. 31-08 йортында яшәүче Рифат Бәдретдинов өчен домофон инде баш авыртуына әйләнгән. Җайланма 2 айдан артык эшләми. Шәһәрдәш тәртипсез компанияләрдән патизагы пычраклыктан зарлана. Йортта яшәүчеләр домофонга хезмәт күрсәтүче Вирго оешмасы белән моннан 5 ел элек килешү төзегән булган. Хәзер компания үз эшен башкарырга теләми. Әйбәт кенә эшләре соңгы вакытта нәрсәдер аларның мәхәллә белән араларында ниндидер кара мәши görгәндә безне абсурд итмәй башладылар. Поддизга төрле компаниялар кереп, тәртипсезлектәр оештыралар, шунда эшләр. Павел Ефимов өчен домофонсыз бигрәк тә читен. Ул инвалид көне буе өйдә. Ишек ябык торганда тәртип иде әле ди шәһәрдәш. Все гуляют, все ходят у нас. Барысы да керә. Безнең подъезд түгел, әйтерсең лә урам бу. Әллә нинди төркемнәр җыела, иртәнгә кадәр эшләләр. Домофонга хезмәт күрсәтүче әлеге компанияга без үзебездә шалтыратып карарга булдык. Табишкадагы номерны җыябыз. Извините, номер не существует. Кызганыч, барысы да файдасыз. Иң гаҗәбе, домофон эшләмәгән айлар эчендә йортта яшәүчеләрдән акча алганнар. Мәхәллә идарә итү компаниясендә хәлгә рәсми аңлатма бирүдән баш тарттылар. Телефон аша белгеч домофоннарга хезмәт күрсәтүче компаниялар белән килешүләрне кире төзү эше баруын әйтте. Әлегә бернинди анык җавап та бирә алмауларын белдерде. Шәһәрдәшләргә ни эшләргә икәнен дә аңлатучы юк. Ә шул ук вакытта Чаллыда йортларга яңа төр домофоннар урнаштыру буенча эш бара. Аларны 50-02 йортында сынап карадылар. Конкуренция. Мы будем, не надо враги. Без шәхси компаниялар белән көндәшләр дә дошманнар да түгел. Без алар кебек үз хезмәтебезне тәкъдим итәбез. Нәкъ базардагы кебек. Халык өчен нәрсә кулай, ул шуны сайлый. Яңа төр домофоннар Имин шәһәр программасы кысаларында ясалды. Алар телефон ролендә башкара. Шәһәрдәшләр подъездларын видеокамера аша да күзәтеп тора ала. Хәзер Чаллыда домофон өчен 25 сум түлиләр. Яңа домофоннар өчен бәяләр шул суммадан артмаячак дип ышандыра белгечләр. Аны урнаштыру өчен башкарма комитет сайтында гариза калдырырга кирәк. Ләйсән Ханова, Максим Орлов, яңалыклар. Чаллыда ялган риэлторлар төркеменә карата җинаять эшен тикшерү тәмамланды. Җинаяттә шикләнүче 11 кеше хөкем ителәчәк. Аферистлар 9 ел дәвамында ялгыз яклаучылары булмаган кешеләрнең фатирларын тартып ала. Риэлторлар төркемендә полиция, теркәү палатасы хезмәткәрләре, клиентларны идарә итү компанияләрендә эшләүчеләр тапкан. Алар фатир хуҗаларын милекләрен сатырга күндергәннәр. Шәһәрдәшләр баш тарта калса, аларны исерткеч ичемлекләр белән сыйлап, ризалык бирергә мәҗбүр иткәннәр. Ялган риэлторларның китерелгән зыян күләме миллионнар белән исәпләнә. Ялган риэлторлар бандасы 2013 елда кулга алынды. 9 ел эчендә алар 60-ка якын шәһәрдәшне алдады. Венера Плешко үзе дә белмичә әлеге капканга эләгә. Ул әлеге җинаятьче оешмага риэлтор булып урнаша. Вот сам Рубен мне говорил. Рубен миңа мин сине урманга алып китәм, анда сине берәү дә таба алмаячак дип янады. Күзенә күренмәскә кушты. Ул вакытта мин авырлы идем, тагын бер балам бар иде. Рубен Гафуров һәм Александр Щелканогов элекке полиция хезмәткәрләре, алар Акшәһәр күчемсез милек агентлыгы булдыралар. Алардандыр җинаятьче риэлторлар төркемендә тагын 9 кеше кергән. Төркемнең һәрбер әгъзасына аерым эш йөкләнгән. Кайсылары клиентлар эзләгән, кайсылары документлар җыйган. Өченчеләре сатып алу килешүләрен теркәү палатасында рәсмиләштергән. Я сидела, сдавала комнаты в наем, допустим.
8-ден 5-ге кадәр мин офис хезмәткәре булдым. Бүлмәләрне арендага бирү белән шөгыльләндем. Газеталарга үземнең номерны күрсәтеп белдерүләр бирдем. Нинди фатир сатылуын миннән сорыйлар иде. Ягъни мин чын килүчеләр төзедем. Берәүне дә алдамадым. Венера үзе җинаятьчеләр корбанына әйләнә. Риэлторларга бер бүлмәле фатирын сата. Соңрак ярдәм сорап полициягә мөрәҗәгать итә. Тикшерүчеләр ялган риэлторлар һәм Комсомол районы эчке эшләр идарәсе башлыгы Андрей Щепицын изенә 2012 елның декабрендә генә төшәләр. 21 февраля заместителем прокурора республики. 21 февральда Татарстан Республикасы прокуроры урынбасары төркемнең 9 катнашчысына карата гаепләү карары раслады. Хәзер җинаять эше шәһәр судына җибәрелде. Алар җинаять кодексының 159 маддәсенең 4 бүлеге буенча хөкем ителәчәк. Аның нигезендә 10 елга кадәр иректән мәхрүм итү каралган. Җинаять эшен кылуда шикләнүче 2 кеше шартлы җәзага тартылды инде. Элекке полиция хезмәткәре Андрей Щепицын һәм төркем оештыручыларына 20 елга кадәр төрмә яный. Алданган шәһәрдәшләрнең икесе вафат, берсе үз-үзенә кул салган. Калганнары хәзер арендага алынган бүлмәләрдә гомер кичерә. Риэлторлар барлыгы 26 миллион сумлык зыян китерде. Айгөл Янусова, Гөлназ Хәсәнова, Андрей Рачеев, Яңалыклар. Студентлар тулай торақларында яшәү арзанайды. Бүген Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагугина бәяләргә мониторинг үткәрде. Мәгариф идарәсе белгечләре белән берлектә ул КФУның Яр Чаллы институты тулай торагында бүлмәләрне карады, студентлар белән аралашты. КФУның Яр Чаллы институтында бер урын өчен студентлар нибары 390 сум акча түле. Күптән түгел генә ул 100 сумга артыграк иде. Хәзер сумманың бер өлешен уку йорты үзе түле. Бүген тулай торактагы шартлар белән Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагугина да танышты. Әле 2 ел элек кенә студентлар урын өчен 5000 сумнан 10000 сумга кадәр акча түләргә мәҗбүр булды. Бәя уку йорты тарафыннан билгеләнде. Хәзер федераль закон нигезендә студентлар найм һәм коммуналь хезмәтләр өчен генә түли. Эти деньги, что получает студент сегодня? Акчага студентка бүлмәдә урын бирелә. Анда барлык шартларда бар. Өстәвенә Wi-Fi, спорт залыннан бушлай файдаланырга була. Һәр катта берничә бүлмә, душ бүлмәсе һәм кухняда шунда ук. Студентлар бәя төшүгә шат кына, шартларда канәгатьләндерә. Монда бик чиста. Торохыннарында бөҗәкләр юк. Охрана бар. Шуның өчен куркыныч түгел. Тәртип. Янымда бик шат. У нас в комнате есть телевизор. Безнең бүлмәдә суыткыч, телевизор бар. Бу иң мөһиме. Тулай торакта яшәү арзанайды, әмма уку бәясе 6%-ка кыйммәтләнергә мөмкин. Әлегә бу сорау институт җитәкчелеге тарафыннан өйрәнелә. Ләйсән Ханова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Быел шәһәрдә 6 яңа балалар бакчасы ачылачак, элеватор тауында медпункт төзелә. Бу хакта төзелеш өлкәсенең йомгаклау утырышында хәбәр иттеләр. Төзүче оешмалар шәһәр җитәкчеләре бергә җыелып узган елга нәтиҗә ясады. Бу елда башкарылачак төп бурычларны билгеләделәр. Тулырак киләсе сюжетта. Узган ел 300 мең квадрат метр торак йорт, 8 балалар бакчасы һәм 8 мәктәп төзекләндерелде. Республикада бердән-бер арендага тапшырылучы йорт Чаллыда төзелде. Шәһәрдә яңа трамвай линиялары барлыкка килде. Бу чаралар өчен барлыгы 1,5 миллиард сум акча тотылды. Подводя итоги прошедшего года, Узган елга нәтиҗә ясап шуны әйтергә мөмкин: заказ бирүче, проект төзүче, күзәтү органнарының бердәм хезмәте ярдәмендә төзелеш өлкәсендә куелган бурычлар үтәлде. Киләсе елда да төзүчеләр алдында зур максатлар тора. Сөембикә һәм Халыклар дуслыгы проспектының бер өлешен төзекләндерәсе бар. Белем бирү учреждениеләрендә, йортларда капиталь ремонтны да вакытында тапшырырга кирәк. Быел Чаллыда 6 яңа балалар бакчасы төзелә. Башкарма комитет җитәкчесе Наил Мәхдиев бакчаларны вакытында өлгертер өчен төзүчеләргә яллар турында онытырга кушты. Шимбә һәм якшәмбе дә эш көне булып саналачак. кызым сиңа әйтәм, килен сиң тыңла, шулай диләр бит. 20 августта барлык балалар бакчаларда куллануга тапшырылган булырга тиеш. Акыллы кешеләр Пасхадан соң йомырка буямый. Уку елы 1 сентябрьдә башлана. 20 көнне барлык объектларында тулы әзерлектә кабул итәргә тиешбез. Башкарма комитет җитәкчесе Наил Мәхдиев җитәкчеләрдән беренче чиратта куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәүне таләп итте. Узган ел Чаллыда җитештерү өлкәсендә 10 кеше һәлак булды. Ел башы гына булуына карамасын, республика буенча төзелештә инде 10 кеше вафат. Үлемгә китерүче төп сәбәп биектән егылып төшү. Оешмаларда эш урыннарын тиешле рәвештә оештырмау, махсус киемнәр кимәү, белемле хезмәткәрләр җитмәү проблемалары да бар. Барысында үзеңнән башларга кирәк. Төзелештәге һәр җитәкче да объектка каска киеп керергә тиеш. Үзеңне үрнәк итеп куярга кирәк. Тиешле дәрәҗәдә коймалар урнаштырырга кирәк. Эшчеләрнең дисциплинасында ныгытырга кирәк.
План буенча быел төрле өлкәләрдә дә уңай яклау үзгәрешләр көтелә. 2015 елда Элеватор тауында медпункт, Ярбуе микрорайонда мәдәният йорты ачуда каралган. Барлык төзелеш эшләренә 3 миллиард сумга якын акча бүлеп бирелде. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Хәзер рекламага бүленәбез, безнең белән бергә калыгыз. Иртәнге 8-дән сыра саталар. Алкоголь инспекциясе хезмәткәрләре белән рейдка Гүзәл Шихапова чыкты. Бер яшьлек сабый яшәү өчен көрәшә. Теләге булган һәркем ярдәм кулын суза ала. Газета «Пенсионер» в Татарстане. Все о пенсиях, консультации юристов, советы народной целительницы. Полная телепрограмма. Спрашивайте в киосках. 5 март Яршаллы шәһәре Сара Садыкова исемендәге концертлар залында Казан егетләре концерты. Кыскасы шәп булачак. Рәхим итегез. 6+. Жилой комплекс Пчелы Яр предлагает земельные участки с коммуникациями, готовыми домами, а также квартиры в жилом квартале «Берег». Встречай весну с Пчелы Яр. Только у нас при покупке земельных участков скидка более 400 тысяч рублей. Артроз, остеохондроз, гипертония, варикоз. Болезней много, аппарат один. Алмак 01. Приобретайте Алмак на праздничные акции со скидкой 10% до 9 марта в аптеках Милфарм. Автор башкаручы Гүзәлия дусларынча Илназ Бак, Алсу Абелханова, Сөмбел Билалова, Радик Юльяхшин һәм башкалар 21 март мэрия концертлар залында. Игътибарыгызга яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Сыраны тәүлек дәвамында саталар. Безнең хәбәрчебез дә бу хәлнең шаһиты булды. Бүген алкоголь инспекциясе хезмәткәрләре яңалыклар иҗат төркеме белән берлектә иртәнге рейдка чыкты. Шәһәрдәшләр балалар иҗат мәктәбе тукталышында закон буенча тыелган вакытта да спиртлы эчемлекләр саталар дип зарлана. Инспекторлар эш көнен нәкъ шул кибетне тикшерүдән башлады да инде. Инспекторлар тукталышка килеп кенә туктады, шунда ук кулына сыра тотып кибеттән чыгучы шәһәрдәшебезгә юлыкты. Нур кибетендә эшләүче үзенең гаебен тиз таныды. Инспекторларга исе дә китмәде. Кибет Тынычлык проспекты буйлап элеккеге мәктәп тукталышында урнашкан мини-маркет яныннан көн сайын балалар укырга йөри. Алкоголь инспекциясе хезмәткәрләре белдерүенчә, бу кибетне тотучы эшмәкәргә карата инде берничә тапкыр беркетмә төзелгән. Шулай да ул законга каршы эшчәнлек алып баруын дәвам итә. Штраф күләме зур 5000-нән 10 000-га кадәр. Бу сумманы түләү кем өчендер җиңел түгел, алар сыра сатмый. Ә кемгәдер 5-10 000 зур акча түгел, алар закон бозуларын дәвам итә. Шунысы игътибарга лаек, кибеттә кичке 10-нан иртәнге 10-га кадәр алкоголь эчемлекләр сатылмавы хакында бернинди мәгълүмат та урнаштырылмаган. Регламент буенча плакатлар куелырга тиеш булса да, моның өчен закон нигезендә җәза каралмаган. Шәһәрдәшләр белдерүенчә, плакатларга карап кына салырга яратучылар сыра сатып алудан туктамаячак. Эчкән кеше гел сатып алачак. Төнге 1-дә дә, 3-тә дә, иртәнге 5-тә дә эчәләр. Безнең ишек алдындагы 26-да 13 йорты янында да саталар сыраны. Ул исерекләр бар кишендә. Бәлки алар көндез алганнарда да кишен эшләр генәдер. Шунсы да бар бит. Аны бит төшенә әйтеп булмый. Һәр нәрсәнең үз вакыты бар. Аны сатсыннар, бу временчә дә сатылырга тиеш. Шул гына мишларга дип уйлыйм. Мәктәптә нәрсә сатылмасын, менә балалар укыган җирдә шул гына. А там не продают пиво? Мин үзем Төркмәнстаннан, безнең илдә алкогольне гомумән кеше йөри торган җирдә кулланмыйлар. Инспекторлар рейдларны алга таба да оештырачак, нәтиҗәсе бар диялар. Кабаттан тикшерү уздырганда кибетләр алкоголь эчемлекләрне закон буенча рөхсәт ителгән вакытта гына сата башлауларын ачыклаганнар. Гүзәл Шихапова, Максим Орлов, яңалыклар. Эльвина Загреевага әле не бары 1 яшь, шушы кыска гына вакыт эчендә сабый инде өлкән кеше түзә алмаслык авыртуларны кичерергә, авырлыкларны җиңәргә өйрәнде. Шул ук вакытта дөньяда бик күп игелекле кешеләр барлыгына да ышанды. Бүген дә Эльвина нәкъ менә аларга өметләнә. Инвалид буланы дәвалау өчен матди ярдәм кирәк. Какие игрушки? Смотри. Вон, да, какие?
Шиттен қарап тұрғанда Эльвинаның ауру икәнлегенә ышанасы да килми. Кыз уенчыкларын күзләй башын борырга тырыша. Аңа инде 1 яшь. Әнисе Эльвира йөклелек чорын җиңел кичерә. Әмма үзе сүзләренә караганда, табибның эшенә җавапсыз карау аркасында бала туганда анда җан әсәре булмый. Ул суламый, йөрәге типми, реанимация, кома, баш миенә кан сау. Кыз барысында җиңеп чыга. Шуннан бирле гаиләнең баланы дәвалаудан туктаганы юк. Иң мөһиме тырышлык нәтиҗәсез түгел. Она у нас головой туда-сюда начала вертеть раньше, она только вот в одну сторону. Хәзер ул башын боргалый башлады. Элек бер якка гына карый алайды. Уенчыкларын да күзли. Элек бернинди реакция да юк иде. Елмая, хәтта кайвакыт кычкырып көләргә дә омтыла. Эльвинаның диагнозлары зур бер исемлек. Церебраль паралич, Веста синдромы, баш миенең зур гына участогы, күз нервлары зорланган. 1 ел эчендә сабый Польша, Чехия, Казан, Самара, Алабугада дәвалау курслары үтәргә өлгергән. Моның өчен гаилә игелекле кешеләргә рәхмәтле. Хәзер дә Загриевлар алар ярдәменә өметләнә. Сейчас мы вот открыли новый сбор. Хәзер без Краснодар өлкәсендә Добежиннар мәктәбендә дәвалау курсы үтәргә җыенабыз. Аның төп усулы су белән дәвалау. Су көзән җырларны туктатырга булыша. Моннан тыш мәктәптә атлар ярдәмендә дәвалауда каралган. Эльвинаның Добежиннар мәктәбендә дәвалау курсы 11 майда башланырга тиеш. Гаиләгә моның өчен 140 мең сум акча кирәк. Әмма алар бу сумманы үзләре генә җыя алмый. Ярдәм итәргә теләүчеләр экраннарда күрсәтелгән телефон буенча баланың әнисенә мөрәҗәгать итә ала. Реквизитлар ВКонтакте битендә Эльвина Загриеваның рәсми төркемендә дә урын алган. Лейсан Ханова, Максим Орлов, Яңалыклар. Пятница Шалы телеканалы туган көне уңайынан оештырылган акция дәвам итә. Туган көннәре 16 февраль һәм 6 март аралыгында булган кешеләр безгә СМС юллый. Җиңүчеләр көн саен билгеләнә. Беренче СМС автор ресторанга сертификат, 20-нчесе һәм 40-нчы булып юлланган кешеләр торт белән бүләкләнә. Җиңүчеләр рәтендә булыр өчен шәһәрдәшләр төрле юллар куллана. Кемдер СМС хәбәрне беренче җибәрәм дип будильник куя, кемгәдер дуслары шундый бүләк ясый. Я почти... Мин Пятница каналын һәр кич карыйм. Нәкъ туган көнемдә акция турында ишеттем. СМС җибәрдем, нәтиҗәдә миңа шалтыратып җиңүем хакында әйттеләр. Про конкурс мне рассказала моя подруга. Акция турында иптәш кызым сөйләде, катнашырга тәкъдим итте. Уңыш елмаймас дип уйлаган идем, ялгышканмын. В свой день рождения отправив ребенка в садик. Туган көнемдә баламны бакчага иттем дә иртән үк СМС юлладым. Көне буена җавап бирүләрен көттем. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.